Татарстан деген ватаным бар, татар деген халкым бар минем. Узганнардан түгел, мин халкыма киләчәктән урын барлыйман. Нури Арсланов. Ел дәвамында без милләттәшләребез белән бергә булдык. Шатлыклары, юанычлары белән уртаклаштык. Билгеле узган 2010 ел үзенең күбрәк күркәм вакыйгалары белән истә калыр. Барлык әле шуларны. Ә безнең әңгәмәдәшебез Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Зиннурулы Закиров булыр. Үткән 1910 елны конгрессның эшчәнлеге хакында нәрсә әйтәләс? Конгресс эшчәнлеге халыкның яшәешеннән, халыкның тормышыннан аерылмый. Шуңа күрә халкыбыз, милләттәшләребез ни белән яшәгән булса, конгресста шушы гамәлләр белән, шушы уй омтылышлар белән яшәде дип әйтсәм дөрес булыр. Бигрәк тә Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребезне быел борчыган мәсьәләләр күбрәк булды дисәм дөрес булыр. Монысы инде халык санын алу белән бәйләнгән. Без үзебезнең татар икәнлегебезне раслар өчен әлбәттә беренче чиратта бердәм булуыбыз төп шарт булды. Моны һәркем үзенчә аңлый, ләкин аңламаганнар да җитәрлек. Шуңа күрә дә төрле җирләрдә, төрле төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребез беренчедән бик зур үҗәтлек белән шушы компаниягә, халык санын алу компаниясына әзерләнделәр һәм шушында катнашуны төп бурыч итеп санадылар. Узган ел җиңелләрдән булмады билгеле. Корылыкны гына алыйк. Дөрес, милләттәшләребез үзләренең көчләреннән килгәнчә тырышып, матур гамәлләр кылып яшиләр. Без күп кенә төбәкләрдә булып, шуңа тагын бер кат инанып кайттык. Тапшыруыбыз барышында кабат шул мизгелләрне кичерик әле. Хәзер без Мария Республикасының иң гүзәл, зур шәһәрләренең берсе, Идел буена урнашкан, урманнары белән дан казанган Волжскида. Аягымда күкмара итеге, өстемдә чаңгы шуу костюмы. Булар барысы да күкмарада эшләнә. Нәкъ менә шушы әйберләр дә күкмараны бик еракларга таныта. Эзләрдән сукмак, сукмаклардан юллар. Шул юллар безне чит төбәктә яшәүче милләттәшләребез янына алып чыгып китә дә инде. Хәзер без Самара өлкәсе Камышлы районында. Игелекле эшнең иртә киче юк. Көн кичкә авыша, әмма без сәяхәтебезне дәвам итәбез. Юлыбыз элеккеге Нурьял, хәзерге Мамасева авылына. Без 20-гә якын төбәктә булдык. Динен, гореф-гадәтләрен саклап калучы татар авылларын дөньяга танытырга тырыштык. Билгеле, һәр авылның үз мәсьәләләре, ниндидер каршылыклары бар, әмма асылда бер нәрсә. Һәр кемнең үзеннән тора, теләк кенә кирәк. Без читтәге татар авылларының бүгенге тырышы белән шактый дәрәҗәдә канәгатьлек хисләре кичерәбез. Чөнки алар арасында бүгенге чыр таләпләренә туры килә торган, базар шартларына туры килә торган халәттә яшәүчеләре дә бик байтак, күп дип әйтергә мөмкин. 150-дән артык бик ире татар авыллары Россиянең күп төбәкләрендә, тулысы белән Россиянең bütün төбәкләренә 4200 татар авылы яши. Авылларда халык шушында тупланып, шушында үзләренең бәхетләрен, шушында үзләренең тормышны алып барырлык эшләрен тапсыннар өчен bütün нәрсәдә бүгенге көндә эшләнә. Әнә гаилә фермаларын гына алыгыз, инде алар 300-дән артык төзелде бүгенге көнгә. Алар гаиләләре белән, туган-тумачалар белән бергә берләшеп, шушы җирләрен үзләренә тиешле пай җирләрен алып, үзләре шушындагы эшләрен оештырып, ферма, гаилә фермалары ачып, бүтән төр эшмәкәрлек белән шөгыльләнеп, авылда тормыш шартларын яхшырту буенча гомумән тормыш көтәргә тулы мөмкинлек алалар. Булар барысы да бүтән Россия киңлекләрендәге татар авылларының тормышын бердәм үзгәртергә, бер юнәлештә алып барырга һәм әлбәттә шушы авылларны сакларга мөмкинлек бирә торган гамәлләр. Без авылларны сакласак, милләтебез яшәячәк. Бөтендөнья татар конгрессы каршында без ел ярым элек шушы Бүтән Россия татар авыллары ассоциациясын оештырган идек. Шушы ассоциация инде үзенең эшчәнлеген җәелдереп, менә быел беренче тапкыр Татарстаннан читтә татар авыллары Сабан туен уздыруны бурыч итеп куйган идек һәм ул быел Самар өлкәсенең Вали авылында узды.
Татар халқына бірге болырға, бәхетле болырға, һәм менә шушы безнең Сабантуй бәйрәмнәрендә очрашырга, безгә Казанга килергә, без бүтән татар авылларына барырга тиеш шәһәрләренә. Шуңа күрә бергә булырга кирәк. Biz dekabr ayında şuşa Tatar Avulları Asosiyatsiyasının məxsus zor kengeytilgan oturuşumuzdırdık. Bu oturuşqa biz şuşa Tatar Avulları Asosiyatsiyasının Sovet agzaları bilen birge türlü tibetlərdə işlevçi Tatar uyuşmalarının, cemaat uyuşmalarının yetekçilerini de liderlerini de çakırdılar idik. Bu elbette şuşa yönelişteki işlerinin tağın bir çağılışı, tağın alga kitişi. Biz matbuat organları, matbuat hizmetkarlarını çakırıp şuşa yönelişteki işlerini tağında köpürtürge, tağında zuraytırga, tağında masştaplarak itereşin bunların işleybiz. Çından da bizge eli Tatar avulları turunda barbızga da, jurnalistlarga da, matbuat hizmetkarlarına, televizyon, radyo, hem hakimiyetlerge, barbızga, cemaatçilikке bu turda tuktavsız silerge kirek, silepkine kalmışa şu yönelişte konkret çaralar, konkret işler başkarsak kına biz birge alga gitken matur tecrübelerini barısına da yeterli gitip, kürsətip, anlatabilsek kine hem alarga şuşu bay tecrübeni kürsətip, şunu halkımızın Irak yerlerde uğraşkan avullarında taratalsak, o bizning oңышқа kitirecek. Бар көбірек развитырак авыллар бар, алгарак кеткен бар, арттарак авыл бар. Шуңа күрә тип максаты бәйинге чараның бәйинге тип максаты шул җитәкчеләрне, шул халыкны, татар халыкларын бер-берсе белән күрештерү, таныштыру, киләчәктә бер-берсе белән аралашырга. Шуның өчен дә информациянең кыр булдырылды, үзенең сайты ачылды. Шул сайт аркылы Россиядә булган төрле төбәкләрдә 4000-дән артык татар авыллары бер-берсе белән тыгыз элемтәдә яшәячәк, бер-берсенең тормышын күреп, өйрәнеп, бер-берсенә тәҗрибә булып, пример булып, бер-берсенең тормышын күреп, бергә яшәргә. Biz зур тормыш агымындагы юлдашлар, һәммәбез илебезнең, туган җиребезнең газизе. Булган вакыйгаларның шаһиты, тамашачысы. Вакыйгалар күп булды. Билгеле, без күбрәк чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә кагылышлыларын аерып бирербез. Без ел буе нәкъ менә аларның тормышын, көн күрешен яктырту белән шөгыльләндек. Татар Сагыты авылының бер матур үзенчәлеге бар. Менә монда шушындый бакча үсә. Монда 2000-дән артык агач халкына хуш ис, гүзәллек тарата. Аның хуҗасы минем янда, ул Сираҗетдин абый. Хәзер без Ульян өлкәсендәге иң зур татар авылларының берсе Зур Ширекледә. Аның 400 елдан артык тарихы бар. Хәзер без Свердловск өлкәсе Буланаш бистәсендә. Бу бистәдә бик күп татар халкы шахталарда эшләгән. Бикшик авылы менә шушындый суган орлыклары җитештерү буенча дан казанган. Һәм аны берничә гаилә җыелып, өмә ясап эшлиләр. Ел тарихта бөек җиңүнең 65 еллыгын билгеләп узу белән дә теркәлеп калачак. Без үзебезнең данлы үткәнебез белән хаклы рәвештә горурланабыз. 200-дән артык Советлар Союзы герое, 27 дан орденының тулы кавалеры, ире хәрби берләшмәләр белән командалык иткән адмирал һәм генералларыбыз. Безне намус, хөрмәт, хәтер хисләре затып бара. Җиңү бәйрәмен билгеләп үткән көннәрдә без герой шәһәр Волгоградта булдык.
Шушы урында безнең Польша иленә булган сәяхәтебез хакында да әйтеп китү урынлы булыр. Гданьский каласында Грюнвальд сугышында катнашкан татарларга багышланган һәйкәл куелды. Югары дәрәҗәдә оештырылган чарада Польша президенты Бронислав Комаровский да килде. Бу ил хөкүмәтенең татарларга ихтирамы дигән сүз. Тагын шунсы игътибарга лаек. Польша президентының әнисе яклап нәселе татарларга барып тоташа икән. Ядвига Комаровская тарихта беренче күренеш булган батыр татарларга багышланган һәйкәл ачкан көнне президент белән бергә булды. Алар һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Бу дөньяга килгәнбез икән, яшәү, мәгънәле яшәүнең асылына төшенү хастыр. Тормыш катлаулы дибез, әмма барыбер кыйблабызны табарга омтылабыз. Милли тормыш һәм дин. Нәкъ менә шул исем астында узган татар дин әһелләренең форумы халкыбыз тарихына алтын хәрефләр белән язылган тагын бер вакыйга булды. Анда 700-дән артык дин әһеле катнашты. Анда яңгыраган фикерләр барысы да безгә бүген бик кирәк, чөнки шушы 40-тан артык Россия төбәкләрендәге мөфтиятләр, алар барысы да берләшү ягында, бездә шул процесслар турында һәр вакыт сөйләшәбез, ләкин ул үзеннән-үзе автомат рәвештә генә була алмый. Аның өчен фикерләр берлеге, аларның кешеләрнең аралашуы, алар үзара дустана яшәүләре кирәк. Шуның өчен дә очрашулар тагын да булыр дип без шуны истә тотып, менә Татарстан президенты шушы мөфтиләрнең үзләренең үтенечләрен искә алып, шушы очрашу барышында, форум барышында ук һәр елны шушындый җыеннарны уздырырга кирәк дигән бер фикергә килделәр. Шушы имамнарның форумы барышында бик зурлап беренче президент Минтимер Шәрипович Шәймиев тарафыннан иҗәтләнгән Яңарыш фондының презентациясе булды. Милләттәшләребез бу презентацияда бик теләп катнаштылар. Бу Яңарыш фонды безнең Болгар җирләрен яңадан тормышыбызга кайтару гына түгел, ул безнең шушы тирән тамырларыбыз белән бүгенге халкыбызны, яшьләрне бәйләп карау, бәйләп күрсәтү, шушы бәйләнешнең үсешен булдыру өчен бик кирәкле чара. Бу безнең бик күптәннән гасырлардан килгән халкыбызның омтылышы иде, халкыбызның өмете иде. Мин уйлавымча, бөтен төбәкләрдә дә шушы фондка ярдәм итү хәрәкәте бүгенге көндә оешып килә. Без моңа үзебездән бөтен булган мөмкинлекләрне дә файдаланачакбыз. Быелгы бик зурлап уздырылган чаралар арасында мин беренчедән бөтен дөнья татар яшьләре форумын әйтер идем. Бу инде аның 4-нчесе булды. Чыннан да шушы гомердә, шушы дәвердә яшьләр арасында активлык шул хәлле үсте дип әйтергә кирәк. Инде бүген 100-дән артык яшьләр оешмалары эшли Россиянең төрле төбәкләрендә. Алар күп әйберләрне бик дөрес аңлыйлар. Шуңа күрә дә 550 делегат катнашкан бөтен дөнья татар яшьләре форумы безнең өчен ул иң әйбәт проектларыбызның берсе дип таныйм мин. Менә татар халкында элек-электән гомер-гомергә татулык, тынычлык, олыны олы итү, кешесен кеше итү, менә халыкара тынычлыгы, шундый кануннар киләчәк буынга да сеңсен, күрсеннәр, үрнәк алсыннар, һәм бездән бәхетлерәк яшәсеннәр, молрак, байрак. Шуның өчен менә шушындый форумнар, очрашулар хезмәт бүгенге җәмгыятебез, әйтик, оешмалар, җирле үзидарә органнар, дәүләт органнары шуңар корылган Татарстанда. Менә мин аның нәтиҗәсен бүген дә күрәм, бүгенге форумда һәм киләчәктә дә ул тагын да зуррак булыр, өметлерәк булыр дип ышанып калам. Яшьләребез бәхетле булсын. Милләтебезнең яшь буыны бүгенге дөньяда милли үз билгеләүне, туган телне, милли мәгариф системасын, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклап калуның әһәмиятен таный.
2010 ел укытучылар елы дип игълан ителгән иде. Мәгариф системасында проблемалар күп билгеле. Без бу мәсьәләләрдә үзебезнең позициябызны нык тотабыз. Безнең өчен балалар, чөнки халкыбызның үзебезнең балалар, безгә нинди генә нормативлар кабул итсәләр дә, нинди генә күрсәтмәләр төшерсәләр дә, үз балаларыбызны үзебезчә тәрбияләргә тулы хокукыбыз бар. Яңа ел үзенең яңа өметләре белән безнең бусагада. Аңа һәр кем үзенчә әзерләнә. Авыллар, шәһәрләр бизәлә. Әминә Санкт-Петербургта яшәп иҗат итүче Венера Абдуллина беренче тапкыр үзенең сәнгать әсәрләрен Казан тамашачысына тәкъдим итте. Татар халкының яшәешен тасвирлаган эшләр уйландыра да, горурландыра да. Татар халкының матурлыгын узакка калдырасым килә. А скульптура ул һәр елдан только емнерәк була и өмергә калыр. Венера ханым бәйетләребездәге Зөһрә кызны, үз хисләренә ирек биреп нарасыен сөюче бәхетле ана, бөтен халкын җигеп дәртләнеп биюче карт, самими кызлар образлары аша үз халәтендә җиткерә, ә безгә сокланасы гына кала. Менә шулай төрле өлкәләрдә иҗат итеп, дөньядан тәм табып яши халкым. Без кабат узган ел вакыйгаларын барлауны дәвам итик әле. Халкыбызны бер мәйданга җыючы ул да булса сабан туйлар. 60-тан артык төбәктә, Россия төбәкләрендә сабан туйлар гөрлей. Дөньяның 30-га якын илләрендә сабан туйлар гөрлей. Россиядагы быел булып үткән иң олы сабан туйлар ул Ижау каласында үткән федераль сабан туй. Без шатланабыз. Менә 10-нчы мәртәбә федераль сабан туй үтә. Бөтен Россия өлкәләрендә сабан туй үтә, чит илләрдә үтә. Республикада үткәнен барыбыз да беләбез. Менә бу сабан туй ул ниндергел татар автономия шигенә түгел, менә республика президенты үзе шөгыльләнә менә белә. Ул безнең халыкка караш, ул бик әйбәт. Сабан туйларының бик матур бер бизәге ул татарча көрәш. Татарча көрәш булмаса сабан туй була алмый. Аның үзенә генә хас булган атрибутлары, татарча көрәше, чаптаратлары булган җирдә генә сабан туй тиешле дәрәҗәдә халкыбызның рухына нык туры килгән бәйрәмгә әйләнә. Шушы татарча көрәшне бөтен җирдәге сабан туйларда да булсын өчен без инде 7-8 ел элек бөтен Россия татар көрәше федерациясы булдырган идек. Ул федерацияны безнең бик уңган татарның булган егете Җәүдәт Минахметов җитәклей. Менә инде һәр битендә 2 ел ярымнан безнең универсиадабыз була. Ул универсиада безнең төр классический стиль булып кирде. Ул атала инде барбана паяса классический стиль дип безнең Татарстан җегетләре шушы төрдә көрәшәчәкләр. Алар булалар чемпион мира. Безнең яшьләр белән уллар арасында күрсәк, анда 18 вис бар. Шушы висларга һәрбер виска берәр чемпион булса да 18 кеше чемпион кала. Көрәш үзенә признание алды. Теге үзендә көрәш белән шөгыльләнүчеләр бар. Хәзер менә шушы булган әйберне югалтмыйча тагын да үстереп, дөрес итеп эшне алып барасы. Безнең халык бит инде ул теге дәүләтчелек иткән халык. Аның көрәше мәңгеләштерелгән, ул киләчәкле көрәш. Ул каяндыр уйлап табылган көрәш түгел. Ел азагында гына булып үткән тагын бер вакыйга турында әйтмичә мөмкин түгел. Монысы инде татар дөньясында булып узган иң зур вакыйга дип атар идем мин. Бу Татарстан президентының Башкортстанда рәсми визит белән баруы һәм
Башкортстан президенты белән очрашуы, сөйләшүләре һәм шушы ике арадагы шартнамәне имзалау. Булар барысы да безнең бик күптәннән көткән, өметләнеп көткән эшләр, чөнки татар дөньясына моның йогынтысы бик көчле. Киләчәктә ике тугандаш халык, ике республика бердәм булып, шушы бер тамырлардан булган сәнгатебезне, бер тамырлардан булган мәдәниятебезне, мәгарифебезне саклап, үзара аралашып, туганлашып яшәргә мөмкинлекләре туды дип саныйм мин. Бүтән дөньяда яшәүче милләттәшләребезне тагын бер милли чара җыя. Ул киң күләмдә уздырылучы фестивальләр. Алар халкыбыз җәүһәрләрен саклаучы, дөньяга танытучы бер хал булып тора. Һәр төбәктә диярлек гөрләүче фестивальләрне түгәрәк уен берләштерә дисәк ялгыш булмас. 2010 елны ул Свердловск өлкәсендә узды. Түгәрәк уен ул ниндидер бер мәдәният чарасы гына түгел. Ул безнең халкыбызның шушы рухи нигездә, мәдәни нигездә берләшүе. Милләтпәрвәр шәхесләрнең ярдәме белән без киләчәктә әле телебезне дә саклый алачакбыз, мәктәпләрне дә тотачакбыз, мәчетләр дә төзеләчәк. Һәм әлбәттә менә шушы төрле чараларда катнаша алырлык безнең фольклор коллективларында яшәтә алачаклар. Фестивальдә катнашучылар мастер-класслар да алдылар. Югары Пышма, Екатеринбург, Первоуральск, Михайловский шәһәрләрендә концерт программасы белән чыгышта ясадылар. Түгәрәк уенның гала концерты Свердлов дәүләт эстрада театры бинасында гөрләде. Үшенче фестивальдә балалар иҗаты да күренгәләп китте. Балалар бар иде. Ул күңелгә бик ятышлы әйбер булды, чөнки инде безнең шушы фольклор сәнгатебезгә, фольклор музыкабызга без балаларында тартып кертә алабыз икән. Димәк, ул безнең киләчәгебез бар турында дәлил итәргә бер фикер. Свердлов өлкәсендә бик күп коллективлар, җырлыйлар, уйныйлар. Безгә ул кирәк. Безнең балалар бу фестивальдә өйрәнә. Безне тарихи белә, безне культураны белә. Рәхмәт Казанга, рәхмәт безнең халкыга. Фестивальдә чыгыш ясаучыларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Свердлов өлкәсе губернаторы Александр Мишарин да сәламләде. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Дөрестән дә бик зур рәхмәт сезгә барыгызга да. Менә безнең татар халкының культурасын, сәнгатен, гариф-гадәтләрне саклауда менә шушы фестиваль зур өлеш кертә. Әлбәттә, бу коллективлар иң зур өлеш кертә торган коллективлар. Россиянең күп төбәкләреннән менә монда җыелып килделәр. Әлбәттә, без татар халкы бергә булырга тиеш. Әлбәттә, без үзебезнең ата-бабаларыбызның гариф-гадәтләрен сакларга тиеш, динебезне сакларга тиеш, телебезне, истә тотарга тиеш үзебезнең җырларыбызны, биюләребезне. Менә сезнең кебек кешеләр менә шуны булдыра. Мин сезгә чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан президенты һәм Татарстан премьер-министры, дәүләт советы җитәкчесе кайсы гына өлкәгә барып чыкмасыннар, кайда гына бармасыннар, үзләренең эш планнарына милләттәшләребез белән очрашуны тиешле дип санаулары бу безне бик нык куандыра да, рухландыра да. Чөнки төрле җирләрдә яшәүче милләттәшләребез мондый очрашуларны әлбәттә бик зур түземсезлек белән алар һәр вакыт көтеп торалар. Алар бу очрашулардан үзләренә инде терәк алалар. Һәр вакыттагыча ел азагында чит төбәкләрдә гомер итүче Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты әгъзалары Казанга җыелалар. Милләттәшләребез түгәрәк өстәл артында фикер алышалар, узган елга нәтиҗә һәм киләчәккә планнар төзелә. Шунсыз мөмкин дә түгел. Без юкка гына халыкның дөньясы турында сөйләмибез. Халыкның дөньясы бик киң ул, бик ул мәшһүр. Аңа бүтән сыйфатларга да, күркәм сыйфатларга да анда урын җитәрлек. Шуңа күрә дә мин милләттәшләребезне узган еллардагы эшләргә нәтиҗә ясап, киләчәк елдагы өметләр белән бәйләп әйтәсем килә. Сезне барыгызны да киләчәк 2011 ел белән котлыйм. Киләсе елда да милләтебезнең уңышлары булсын, милләтебезнең бердәмлеге өчен эшләнгән эшләребезне без
бергәләшеп башкарыйк. Без бердәм булыйк. Яңа еллар белән сезне. Вакытның дилбегәсе юк, тартып туктатып булмый. Ә узган һәр ел халкым тарихи китабының бер бите һәм безнең һәммәбезнең тормышы аның белән бәйле. Ә замана көчлөнеке. Көчле булганда без бәхетле була алабыз. Бәхет үзе килми, ияреп тә йөрми, аны эзләп табалар. Бәхетле булыгыз. Халкым моңа лаек.